Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Зорларны ишеттеләр, юлчылар Галиәскәр Камал бульварындагы эшләрне яңартты. Бакчада чүп-чарны ел әйләнәсендә яндырырга ярамый, инспекторлар бакчачыларга яңа кагыйдәләрне аңлатты. Төп максат һөнәрнең абруен күтәрү, Чаллы сантехниклары бөтен Россия конкурсында катнаша. Безнең сюжет эфирга чыкканнан соң бер атна узды, юлчылар Галиәскәр Камал бульварындагы эшләрне яңартты. Кичә ремонт хакында кисәтеп юл билгеләре урнаштырдылар. Исегезгә төшерәм, бу участокта ремонт җәй уртасында ук башланган иде. Тынычлык проспектыннан кергәндә җайсыз дип редакциягә зарланучылар шактый булды. Бүген аны төзәтәчәкләр. Юлчылар тагын бер кат асфальт җәябез дип аңлатты. Бүген Тынычлык проспекты белән кисешкән урынны ремонтлыйлар. Яңгыр туктагач бульвардагы юлны тулысы белән төзекләндерәчәкләр. Сегодня планируем уложить верхний слой покрытия. Закончится все это примерно дня через 4. В зависимости от машин, погоды. Некоторые машины помогают убрать ГАИ, некоторые водители оставляют телефоны. Ремонт барышына комача уламасы өчен машиналарны юлда калдырмауларын сорыйлар. Төзекләндерү вакытында мондый уңайсызлыкларга гына түзәргә була ди шәһәрдәшләр. Устраивает дорогу, которую делают? Конечно, устраивает. То, что было, то, что стало. Разница есть. Ребята за месяца за полтора, за два всю работу практически сделали. Ну, я так понимаю, остались какие-то нюансы, мелочи. То есть думаю, что за неделю, за полторы доделают. Ждем до холодов, чтобы быстрее было. Һава торышы җайлангач, юлларга разметкада ясаячаклар. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итә аласыз. 51 31 31 телефоны тәүлек дәвамында көн саен эшли. Шалтыратуга автоответчик җавап бирә, шуннан соң сезгә хәбәрегезне һәм үзегезнең телефон номерыгызны калдырырга кирәк. Безнең хәбәрчеләребез сезгә кире шалтыратачаклар. Чаллы эшмәкәрләрен Казанга чакыралар. 21-22 сентябрьдә баш калада IT-кластер конференциясе узачак. Ул республика президенты катнашында ел саен үткәрелә торган киләчәккә караш бизнес-форумы кысаларында узачак. Аны Татарстанда мәгълүмат технологияләре тармагының IT-кластерын, аның торышын һәм үсешен бәяләү максатыннан үткәрәләр. Чаллыдан барырга теләгән эшмәкәрләр өчен автобусларда каралган. Юл хакы бушлай. 21 сентябрьдә транспорт Курчак театры тукталышыннан иртәнге 6 яртыда кузгала. Бакча сезоны төгәлләнүгә бара. Хәзер бакчачылар үз кишәрлекләрен тәртипкә китерәләр. Гадәттә җыелган чүп-чарны кеше бакчасында яндыра. Нәтиҗәдә ут чыгарга мөмкин. Ут белән саксыз эш итү, электр җиһазларының төзек булмавы, мичләрнең кызуы, бакчачылык оешмаларындагы пожарларның төп сәбәпләре шулар. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы уздырган рейдта нәрсәләр ачыкланды, карыйбыз. Юбилейный Чаллының иң элегәге бакчачылык оешмаларыннан берсе. Быел аңа 50 ел тулды. Биредә дә шул ук проблемалар. Юллар начар, урамнар тар. Тик бүген инспекторлар башка нәрсәгә игътибар иттеләр. Траву сухую, значит, складываете там и, наверное, решите сжигать, я так думаю, да? Ну, придется. Владимир Власовның бакчасында уңыш җыелган, чүп-чар юк. Әмма үлән, агач ботаклары, үсемлек сабаклары күчкә иелгән. Аларны ничек дөрес ягарга соң? Подальше от строений, в бочку поменьше, это большое пламя не делать, так аккуратненько находиться, ведро воды с собой, чтобы было рядышком, аккуратненько все, чтобы, постоянно находиться рядом. Халык кышка әзерләнә, кемдер электр үткәргечләрен ясый, розеткаларын алыштыра, кышка калучылар утын хәстәрли. Күп кенә хуҗаларның чүп яндыру өчен махсус мичкәләре бар. Ут сөндерү җайламасы да алып куйганнар. Быел пожарлар булмады. Кешеләр һәрберсе үз участокларын карыйлар, пожарный сигнализация куйдык. Андар кешеләр белән һәрвакыт сөйләшәбез инде. Безнең охранниклар бик әйбәт, эшүче кешеләр калмады инде. Барысы да эшлиләр, көнгә 4 тапкыр карап чыгалар. Участокларны, урамнарны, бөтен урамнарны карап чыгалар. Бүгенге рейд барышында чүп яндыручылар, тәртип бозучылар ачыкланмады. Игътибар, 26 сентябрьдән янгынга каршы режим кагыйдәләренә өстәмәләр кертелә. Моңа кадәр кыры чүп-чарны бакча сезонында гына яндырырга ярамаса, хәзер бу кагыйдә ел әйләнәсенә кертелә. Кыры сарын ягу урыннарын җирле үзидарә билгели.
Рим Ахметова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгінгі республика қырларындағы икмәкнің 84% суқтырып алынған, барлығы 4 миллион 279 мың тонна. Әр гектардан орташа 34 центнердан ортық оңыш шыға. Тоқай районында бұл көрсеткіш 37 центнер. Бір түклі һәм құзақлы культураларыны суқтыруда Ақсубай, Нұрлат, Соба, Зей районлары алда бара. Біздің Тоқай районында есе урып жию үшін тезлетірге керек деп хабар етті Ауыл хожалығы һәм азық-түлік министрлігінің мәгълүмат үзәге. Тоқайлыларының 11 мың гектарда бұдай һәм бұршақны бітіресілері қала. Шолы сантехниклары Россия бойынша ең яхшы болуларын исбатларға телем. Жилком сервис идарә итүче уйышмасының 2 хезмәткәре командаға бірләшеп бәйгенең бер турын узган инде. Икенче этапта Илдар Исламов һәм Фәнил Мөхөддинов яхшылык эшләде. Сәламәтлек буенча мөмкинлеге шикле шәһәрдәшебезнең фатирында кран ясады. Хәзер аларның эшен жюри бәяләчәк. Алда 3нче этап ул Чиләбедә узачак. Бәйгенең төп максаты сантехник һөнәренең абруен күтәрү. Идарә итүче уйышмада әлеге эшкә килүчеләр саны ел сайын орта диләр. Сантехник хезмәт хакында зарланырлык түгел. Мы хотим немножечко изменить представление о сантехнике времен 80-х годов, когда это был грязный, неухоженный, пьяный человек. Вот сейчас мы, как вы можете убедиться, наши сантехники всегда красивые, одеты опрятно и трезвы. Күн сайын кешеләр белән аралашасың, күн сайын икенче төрле эшләр бүгел бер җирдә утырмыйсың, рахат шунысы инде. Хәзер бөтен кешеләр белә инде безнең бүгел бер домнарына сорый итәм мин. Бүгенге менә шулар студияда Роза Хабибуллина булды. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Кто-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмах 01 выгодно в аптеках Милфарм, Ихлас и Аль-Каир. С 11 по 17 сентября белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по доступным ценам. Ждем вас на территории ДК КамАЗ. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает широкий спектр исследований по магнитной и компьютерной томографии, диагностика всего организма, томография без облучения, УЗИ сосудов, вен, сердца, консультации высококвалифицированных специалистов, психотерапевт, кардиолог-ритмолог, невролог, невропатолог. ТАТ-клиник.